нинди кеше иде? Сез кашаннан бирле аралаштыгыз, менә таныш булдыгыз, ничек таныштыгыз? Таныш дип без инде күптән танышлар, теге алай якын аралашкан. Шунда дип әйтә алмыйм, бер биш тапкыр күрергә туры килде. Салата белән кызыкларны оештырган шартларда вакытларда. Күңелдә бик әйбәт, җылы, шундый рәхәт сөйләшергә дә, киңәшләшергә дә, шундый җылы кеше иде. Иде дип әйтәргә генә кала шул кызганычка каршы. Күңеле шундый нечкә, сабый күңеле шикелле, беркемне дә рәнҗетмәде, рәнҗетми торган кеше кебек. Аның күзләре дә, йөзләре дә шундый иде. Алла күзләре җиңел булсын, Алла Тәгалә гөнаһларын кичерсен. Бары тик яхшы истәлекләр генә. Бары тик яхшы, яхшы, яхшы. Башкасы була да алмый. Бары тик яхшы гына. Башкасы юк саны, бары ишендә юк ярды. Башкалыкта. Аның турында менә күп Байдар Темирбаев сөйләргә мөмкин чөнки алар күптән таныштык, күптән дуслар. Мин алар аркылы гына танышкан кеше. Ярый, рәхмәт. Айдар абый, бер ике сүз әйтеп узсагыз менә. Ниндирәк кеше иде, ниндирәк дус иде. Хәерле көннәр. Бик зур югалту. Фидламер бармак белән генә санады кешеләр арасында шундый чиста күңелле, шундый кешелекле, менә нинди яхшы сүзләр бар. Барсын да аның турында әйтергә була, аның турында күп сөйләргә була. Чын кеше иде. Бик зур югалту. Һаман үземә килеп бетә алмады. Кайчаннан бирле таныш идегез? Күптәннәндер инде. Хәтерләдем дә инде. Машина бу стороне. Жәннәттә булсын. Ул бит инде бик авырлыклар күргән кеше. Әти-әнисен дә үтереп, ул бит ятим калган. Ләкин ул тормышка менә үпкәләгән кеше булмагандыр инде ул. Бит инде менә ул тормышны яраткан булгандыр. Әй, ул аннан шундый позитив инде һәр вакытта. Бер кеше турында бер вакытта да бер начар сүз әйтмәс. Гел, ярар.